Казансу елгасының оң як яры тиздән танып булмаслык итеп үзгәрәчәк. Мәсәлән, менә булай. Монда 6 төрле төстәге биек бина төзергә тәкъдим итәләр. Паркка да зур игътибар биреләчәк. Бу әле тормышка ашырылырга мөмкин булган проектларның беренчесе генә. Бу Швейцария компаниясе тәкъдиме. Гомумән алганда Казансуның уң як ярын төзекләндерү проектлары конкурсында дөньяның 24 иленнән 50 команда катнашкан. Алар Ривьера күңел ачу үзәге янындагы 9 гектар җирдә нәрсә төзеп булуын уйлаган. Җиңүчеләрне бүген шәһәр мэры елган итте. Нет гран-при, нет абсолютно первого места. Без җиңүчене билгели алмадык, чөнки жюри әгъзаларының фикерләре икегә бүленде. Әмма бу конкурс ярдәмендә нинди юнәлештә хәрәкәт итәргә кирәклеген аңладык. Бу эшләр ахыргы проектны булдырырга ярдәм итәчәк. Халыкара конкурсны апрель аенда игълан иткәннәр иде. Нәтиҗәдә мәртәбәле жюри 6 иң яхшы проектны сайлап алган. Алар арасында Испан компаниясенеке өстен чыга. Яшеллеккә күмелгән үзенчәлекле формадагы биналар. Казанның баш архитекторы да нәкъ менә шушы концепцияны үз иткән. Очень сильная идея. Бу проект яр буен тулысынча үзгәртә. Шуңа да әйләнә тирәдәге мөхитне күләгәдә калдырмаска кирәк. Идея көчле, әмма уйлап бетерәсе бар. Ә менә Казан архитекторлары монда яхт-клуб төзергә тәкъдим итә. Бирдә кимәләрдә йөзәргә төрле су тамашаларын карарга мөмкин булачак. Яшеллеккә аерым игътибар. Үзебезнең архитекторлар монда балалар өчен парк та төзергә ниятли. Бу урында нәрсә булырсың? Төгәл җавап әлегә юк. Җир хуҗасы һәм проектның инвесторы нәрсә генә төзелсә дә, әлеге урын халык өчен ачык булачак ди. Там будет находиться гостиничная инфраструктура. Төзекләндерелгән яр буенда икътисади яктан отышлы объектлар урын алачак. Кунакхана, концерт мәйданчыгы, офислар, йортлар, паркның булуы төгәл билгеле. Хәзер документлар белән эшне башлыйлар. Нәтиҗәдә яр буе нинди булыр? Моны архитекторлар, инвестор, шәһәр халкы фикерен исәптә тотып хәл итәчәк. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.